Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Казанга Россия обороны министры Сергей Шойгу килде. Уверен, что в июле следующего года, 22 года, здесь будет открыта первая очередь. Ул кайсы предприятиеләрдә була, нинди төзелешне башлап җибәрә? Гөлназ Сайфетдинова. Дәүләт программаларын ничек тормышка ашырыла, урып җыю эшләре кайчан төгәлләнәчәк? Сарман районындагы эшчәнлек һәм алдагы максатлар турында Илдар Сафиуллин. М-12 трассасын өр-яңа технологиялар белән салалар. Әйбәтләп эшләргә тырышабыз, шуында әйбәтләп эшлибез. Татарстанга 62 белгеч ни өчен җыелган. Алдынгы технологияларны Кайбыш районында Руслан Хусынҗинов та күреп кайтты. Спорт сөюче гаиләләр ярыша. Тырышабыз җиңәргә, әлбәттә. Кемнәр җиңде? Спорт чарасыннан Динәк Самдинова репортажы. Бүген Казанга эшлекле зур сәфәр белән Россиянең оборона министры Сергей Шойгу килде. Ул Казанда берничә мөһим вакыйгада катнашты. Шуларның хәрби өлкә эчендә, җәмгыять эчендә әһәмиятлесе Казанда төзеләчәк яңа хәрби госпитальгә нигез ташы салу. Әлеге тантанада Сергей Шойгу һәм президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Югары технологияле медицина учреждениесе 150 урынга исәпләнгән монда. Хәрбиләргә генә түгел, гади халыкка да медицина хезмәте күрсәтеләчәк. Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Эш башланачак урын тулысынча әзер. Госпиталь оборона министрлыгы өчен төзелә. Сергей Шойгуны ни өчен бу урынны сайлаулары эш барышы белән таныштыралар. До вторника приступаем к бетонированию. Положим 100 кубов. Госпиталь республиканың клиник һәм балалар хастаханәсе янәшәсендә урнашачак. Шул рәвешле медицина шәһәрчеге зураюын дәвам итә. Госпиталь өчен 1 гектардан артык урын бирелгән. Ул берничә корпустан торачак. Төзелеш 2 этапта алып барыла. Стоимость первого этапа миллиард 306 миллионов. Завершение работ конец 22 года. План буенча ул 2 елда төзелеп ачылырга тиеш. Министр тизрәк төзеп бетерү бурычын куйды. Ул узган ел министрлыкның кыска вакыт içinde 31 госпиталь төзүен искә төшерде. Бу вакыт таләбе иде ди Сергей Шойгу. Надеюсь, а если говорить точнее, то уверен, что в июле следующего года 2022 елның июлендә беренче өлеше тапшырылып, декабрьдә госпиталь тулысынча әзер булуына өметләнәм. Төгәлрәге мин моңа ышанам. Монда әлбәттә төзелештә генә түгел, медицина буенча да иң заманча технологиялар кулланылачак, заманча җиһазлар белән тәэмин ителәчәк. Бу майдан айрым зоналарга бүленәчәк. Дәвалау, йогышлау урыннар, хуҗалык, техник һәм бакча зонасы. Дәвалау корпусында көндезге стационарлы сырхаухана, 120 урынлы палаталар, операцияләр ясау бүлеге, лаборатория урнашачак. спасибо. Татарстанда барлык сораулар тиз арада хәл ителә. Моның өчен Рөстәм Нургалиевичка рәхмәт. Инде эш башланганда ук барлык коммуникациялар әзер иде. Мондый әзерлек белән башланган төзелешләр күп түгел. Казанда Карл Маркс белән Ершов урамнары чатында хәрби госпиталь бар иде инде. Ул Петр I указы буенча 18 гасырда ук төзелә. Беренче һәм икенче бөтен дөнья сугышында катнашучыларны да, холера ширлеләрен дә шушында дәвалыйлар. Анда танылган табиблар эшли. 2012 елда оборона министрлыгы аны ябу турында карар кабул итте. Сегодня для нашей столицы, для нашей республики знаковый день. В Казань возвращается военный госпиталь. Востребованность огромная. У нас 2 медицинских вуза, специалисты. И, конечно же, мы обязуемся, Сергей Кожевич, своевременно, с хорошим качеством, подрядчик здесь, выполнить поставленную задачу. Госпитальдә хәрбиләр, аларның якыннары, шулай ук республика халкы дәвалана алачак. Гомумән, ул шундый биналарны торгызу буенча башка төбәкләр өчен үрнәк булырга тиеш диләр. Это будет первый аналоговый объект. Бу беренче объект булачак. Аның үрнәгендә Россиянең башка төбәкләрендә дә шундый госпитальләр төзеләчәк. И Министерство обороны министрлыгы да, республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы да госпитальне югары әзерлекле белгечләр белән тәэмин итү өчен бергә эшләячәк. Куелган бурычлар үтәләчәк. Госпитальне Казанда 100 көн эчендә йогышлы авырулар хастаханәсен төзеп чыккан оешмага тапшыралар. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның хәрби сәнәгать предприятиеләре якын киләчәктә заказсыз калмаячак. Россиянең оборона министры Сергей Шойгу бүген шулай дип белдерде. Рөстәм Миңнеханов белән алар Казан авиация һәм вертолет заводының эшчәнлеге белән таныштылар. Оборона министрлыгы предприятиеләр өчен хәзер яңа килешүләр әзерли. Республика Россия армиясын нәрсәләр белән тәэмин итәргә тиеш һәм Сергей Шойгу Татарстандагы үзгәрешләрне ничек бәяләде? Рания Абдрахманова тулырак.
Казанның авиация заводы хәзер дәүләт оборона заказын үти. Рөстәм Миңнеханов белән бергә Сергей Шойгу ракета йөртүче Ту-160 самолетын ничек камилләштерүләрен карый. Где лазерная свалка. Мы потеряли эту компетенцию на 10 лет, восстановили. Теперь мы, Америка и Германия. Большая победа. Ту-22М3М самолеты сынауны узды инде. Бүген Сергей Шойгу белән Рөстәм Миңнеханов аның ничек очканын карады. Шулай Казан авиазаводында оборона министрына пилотсыз эшләүче очкычларны да күрсәттеләр. Ранее поставлялся без вооружения, согласно вашим требованиям, в инициативном порядке. Моннан кунаклар вертолет заводына юл тотты. Узган ел завод оборона министрлыгының Ми-8 вертолетына заказын вакытыннан алда үтәде. Бүген исә Сергей Шойгуга 2020 елда заказ берилгән Ми-38ләрне ничек җыюларын сөйләделәр. Предприятие давно, 2014 года, адаптирует свои стандарты под работу с продукцией военного назначения. Россия оборона министрлыгы Казан авиация һәм вертолет заводларын яңа заказлар белән тәэмин итәргә җыена. Бу хакта Сергей Шойгу журналистларга сөйләде. Очрашу сәгать ярым дәвам итте. Авиация заводының 2028 елга кадәр 364 миллиард сумлык килешүләре бар инде. Планда вертолет заводында заказ белән тәэмин итү. Я думаю, до конца года подготовим. Ел ахырына кадәр тәкъдимнәребез бар. Бу һава десанты гаскәрләрен яңартуга кагыла. Ми-8 МТВ вертолетлары күп кирәк булачак. Бездә теләсән инде һава торышы вакытында оча алырлык вертолетларга ихтыяҗ зур. Ту-160 самолеты кебек 10 еллык килешү төзеләчәк. Сергей Шойгу хәбәр итүенчә, соңгы елларда Россия армиясы яңартыла. Яңа техника, инфраструктура барлыкка килә. Министр үзе дә казармаларда еш була икән. Солдатларның ничек яшәвен яхшы беләм ди. Вы, наверное, видите, что у нас армия хорошо одета, обута, прекрасно выглядят все. Сергей Шойгу Татарстандагы уңай үзгәрешләргә дә игътибар биргән. Үзе әйтүенчә, ул монда килергә ярата. Замечательная песня. По-моему, «Московский окна» называется. Здесь живут мои друзья. У меня много друзей здесь, много людей, которых я уважаю, и первого президента Андрея Шариповича. Җырдагыча минем монда дусларым яшәй. Мин Минтимер Шәймиев белән дә дус, Рөстәм Нургалиевич белән дә. Бик матур шәһәр, республика, кешеләре ачык. Монда бар да уйланылган. Исегезгә төшерәбез, журналистлар белән министр Хәзинә галереясында очрашты. Узган атнада гына биредә Сергей Шойгуның иҗат күргәзмәсе ачылды. Себернең матур манзаралары сурәтләнгән картиналарын һәм агач эшләнмәләрен оборона министры Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиевкә бүген шәхсән тәкъдим итте. Рания Абдрахманова, Дмитрий Аренин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Казанга эш сәфәре вакытында Сергей Шойгу президент Рөстәм Миңнеханов белән аерымда очрашты. Сүз бүген катнашкан вакыйгалар хезмәттәшлек турында бара. Соңрак министр, президент һәм дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән бергәләп Кремль буйлап экскурсиядә йөрделәр. Монда министр Кремльнең күзәтү мәйданчыгыннан башкаланың зур спорт корылмаларын, Акбарс-арена, Татнефть-арена, су спорты сараен карады. Соңыннан илнең оборона министры почетлы кунаклар китабына үз истәлекләрен язып калдырды. Рөстәм Миңнеханов белән оборона министры Сергей Шойгу сугышы интернационалчылар истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәк салдылар. Һәйкәл июнь аенда Казанның Җиңү паркында ачылган иде. Ул интернациональ бәрелешләрдә катнашкан һәм һәлак булган якташларыбыз истәлеген мәңгеләштерә. Бүген Сергей Шойгу Казан изгәүнә иконасы соборында булды. Аны президент Рөстәм Миңнеханов белән дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев озатып йөрде. Алар Сергей Шойгуга собор тарихы һәм аны торгызуның төп этаплары турында сөйләде. Министр гыйбадәтханәне төзекләндерү нечкәлекләрен сорашты. Бинаның җир астында урнашкан мәгарә гыйбадәтханәсендә булды. Шуннан соң алар бергәләп 2020 елның ноябрендә вафат булган Казан һәм Татарстан митрополиты Феофан каберенә чәчәкләр салдылар. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов технодинамика җәмгыяте генераль директоры Игорь Насенков белән очрашты. Алар авиация сәнәгате тармагындагы хезмәттәшлек турында сөйләшә. Технодинамика һава суднолары өчен шасси, ягулык, идарә итү системасы кебек җайланмалар уйлап табучы һәм җитештерүче оешма. Россиядә алдынгыларның берсе. Компаниягә 2009 елда нигез салынган. Татарстанда М12 трассасын төзүне дәвам итәләр. Эш республиканың бер юлы 5 районында бара. Иң зур участокларның берсе Койбыш районында урнашкан, ул 45 чакрымдан тәшкил итә. Юл төзегәндә монда иң заманча алымнарны кулланалар. Бүген трассада эш барышын Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 62 белгеч карады. Алар башта киңәшмәдә яңа мәгълүмат туплый, аннары төзелешкә чыга. Киләчәктә бездә алган белемнәрне үзләрендә юл салганда куллана алачак. 2024 елда ачылырга тиеш булган трассада Руслан Хәсендинов булып кайтты.
М12 трассын төзүчеләр таң ату белән эшкә керешә. Йөк машинасында йөрүче Искәндәр Хәйруллин юлның нык булачагына шикләнми. Беренче катлам туфрак һәм акбур белән катнаштырыла. Аннары вакташ белән янәдән туфрак өстәлә. Бу яңа технология дигәндә именно аскы катламнарыннан ук уже стабилизировать итеп, грунтны укреплять итеп, килү ул бик тә әйбәт инде. Бүген Татарстанда кулланыла торган яңа технология белән Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 62 белгеч танышты. Яңа юл 3 тапкырга арзангарак төшә, күпкә тизрәк тә салына. Технология. Бездә әлегә мондый технологияләр кулланылмый. Хәзер Татарстан тәҗрибәсен өйрәнәбез. Үзебезгә кайтып 5 чакрым юлны заманча итеп салырга уйлыйбыз. Узак кына семинар булды көннең буе. Анда бик күп информация алдык. Теоретический частен бик әйбәт сөйләделәр. Техника турында да, грунтосмесительләр, стабилизация турында. Күрше Башкортстан Республикасында да яңа технология белән эшлиләр. Иң мөһиме ул икътисади яктан отышлы ди Динар Вәлиев. Иң беренче булып Стәрлетамак районында юлны шулай салалар. Бу рециклер технологиясын без 3 ел элек ныклап эшләп башладык инде бу технология белән. Башладык иң беренче Уфа объектларынан, проблемный урамнардан инде. Алама основаниялы. Технологияның плюслары бик күп. Экономикадан да негезе нык була. Шуннан юлны да тигезли. Профильне чыгара. Хәзер М12 трассының 7нче этабында эш бара. Бу Түбән Новгород белән Татарстанны тоташтыручы юл. Тиз йөрүчле юлда сәгатенә 130 чакрым тизлек белән хәрәкәт итеп булачак. Серьезно разгрузит федеральную трассу М7. Яңа юл ачылгач М7 һәм М5 трассаларында автомобильләр ташкыны кимәячәк. Бу юл Екатеринбургка кадәр озынайтыла. Биредән авыр йөк машиналары да күп үтәргә тиеш. М12 трассасы 4 полосалы, һәр якка да 2 юллы булачак. Аның киңлеге 4 метрга якын. Мәскәүдән Казанга нәкъ шушы юллардан тиздән 6 сәгать эчендә кайтып җитеп булачак. Юлларга килгәндә кимендә алар 20 ел хезмәт итәргә тиеш, белгечләр әйтүенчә, бу сан 25 елга кадәр дә булырга мөмкин. Кайбыш районнан Руслан Хуснудинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Казанда Идел астыннан кабат таш юл калкып чыкты. Ул 70 ел элек локомотив ярым утравын 5 балта бистәсендәге иске елга порты белән тоташтырып торган. Шул елларда ул су саклагыч тутыргач, тракт берничә метрга су астына китә. 2019 елда Идел сояккач юл су өстеннән күтәрелгән иде инде. Ул вакытта казанлылар судан чыккан тарихи әйберләр белән берлектә юлның чуер ташларында килеп җыйдылар. Юлны саклап калыр өчен шул чакта аңа мәдәни мирас объекты статусы бирелде. Быел су кимегәч таш юл тагын җәяүлегә әйләнде. Түбән Кама шәһәре тулай тракларының берсендә комендант сәгате кертелде. Эчке эшләр министрлыгының әлеге райондагы идарәсе хәбәр иткәнчә, Рифкать Гайнуллин урамындагы тулай трак янында еш кына низаклар килеп чыга. Түбән Камалылар башка түзә алмыйча полициягә зарланган. Хокук сакчылары 300 мигрант килеп эшләүче кешене тикшерә. Закон бузучыларда ошыкланган, хәзер аларның кайберләрен безнең илдән кайтарып җибәргән мөмкиннәр. Комендант сәгате тәртибе буенча монда яшәүчеләр кичке 10ннан иртәнге 6га кадәр бинадан чыкмаска тиеш. Урамда көн саен полиция һәм шәхси саклау оешмасы хезмәткәрләре кизү торачак. Татарстан укытучыларының яртысыннан күбрәге коронавирустан вакцина ясаткан. Роспотребнадзор яңа уку ел алдыннан шундый нәтиҗә ясый. Бу күңелле яңалык, борчый торганы да бар диләр санитар табиблар. Атна саен прививка ясатучылар саны кими. Эпидемиологик вазгыять һәр даим үзгәреп тора. Әле берничә атна элек кенә авыручылар саны кисәк артты. Вирус балаларны даямый. Татарстанда 4нче дулкынның килүен көтәргәме? Шулпан Касыймова белеп кайтты. Тамов 32 британских и 90 индийских. Коронавирусның яңа штамнарын яктыручылар саны арта, ә прививка ясатучылар кими ди белгечләр. Июль башында республикада көненә 18 меңләп кеше вакцина салдырса, хәзер 3 тапкырга кимегән 6 мең тирәсе генә. Югыйсә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Республикада вакциналарның 4 төре дә бар. Алда көз, димәк ОРВИ белән авыручылар артачак. Әлеге вирусның 900-дән артык төре билгеле. В преддверии предстоящего осеннего периода. Көз һәм кыш айларында ОРВИ белән авыручылар саны һичшиксез артачак. Әле моңа тагын коронавирус тәстәре. Шуңа 4нче дулкынны булдырмау безнең үзебездән генә тора. Прививканың икесен дә ясату зарур. Коронавирус белән балалар да авырый. Әлегә күп булмаса да, инде андыйлар Татарстанда да теркәлде. Башкаланың беренче балалар хастаханәсендә ковид госпитале ябылгач, аларны ДРКБда кабул итә башладылар. Без шул больниста арттырдык урыннар саны. Шул пациентларда кемдә яңа коронавирусны инфекция юк. Без аларны итәбез инде
18-нче больниска, я 8-нче балалар больниска. Роспотребнадзор әтиәниләргә мәктәпләрдә 1 сентябрь тантаналарында катнашырга рөхсәт итә, әмма барлык саклану чараларын үтәү зарур. Яңа уку елы алдыннан олар Мәгариф һәм фән министрлыгы белән хезмәткәрләрнең вакцина кадату дәрәҗәсен тикшерә. Педагогический состав средних профессиональных училищ. Урта һөнәри белем бирү уку йортларында 77, мәктәп һәм балалар бакчасында 58%, югары уку йортларында 54% хезмәткәр прививка кадаткан. Әлегә коллектив иммунитетның 52% гына үтәлгән. Вакцина ясатучылар арасында 17 йөкле хатын-кыз да бар. Алар үзләрен яхшы хис итә. Тиздән республика көне күргәнебезчә, аңа инде әзерлек эшләре бара. Роспотребнадзор бу көнне барлык чараларда да санитар таләпләр үтәләчәк дип белдерде. Ләкин вакцина ясатмаган кешеләргә килмәскә киңәш итәләр. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. 10 ел үткәч, каты көнкүреш полигоннары кем кулында булачак, шүп-шар өчен яңа урыннарны кем төзер? Реальное время интернет газетасынан укыгыз. Дәүләт программалары ничек тормышка ашырыла, урып җыю эшләре кайчан төгәлләнәчәк? Бүген Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Сарман районында булды. Парламент башлыгы шикәр чигендере җыю эшләре белән танышты. Яңа фельдшер акушерлык пунктын ачу тантанасында катнашты, халык белән аралашты. Ирешелгән уңышлар нинди, алга таба кайсы юнәлештә эшләргә кирәк? Сарман районында Илдар Сафиуллин булып кайтты. Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәрен Янурыс авыл янындагы басуда бөртекләр күргәзмәсеннән башлады. Бу 40 елда уңышның һәр бер теге кадерле. Сарман районында игенне 2 атналық җыеп бетергәннәр. 48 мең гектардан артык безнең бөртекле культуралар иде. Моннан 75 мең 500 тонна икмәк җыеп алынды. Бу инде 16% дигән, 16% гектардан дигән сүз. Узган ел безнең 191 мең тонна иде. Сарман районының шикәр чигендере басуында урып җыю эшләре бара. Хәзерге вакытта бердә 6 комбайн эшли. Кичә генә эшкә керешкәннәр һәм инде күргәнебезчә, бүген аны җыеп та бетергә тиешләр. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре фикеренчә, гектарыннан уртача 180 центнер уңыш чыга. Чагыштыру өчен узган ел бу күрсәткеч якынча 380 центнер булган. Чигендердән тыш хәзер кукуруз һәм көнбагыш басуларында да эш бара. Күрешергә әзрәк сарманнарның хәл-әхвәлләрен белергә. Монысы Сарман районының Юлтимер авылы. Яңа ФАП ачылу күптән көтелгән вакыйга. Бу райондагы 21-нче ФАП 1 сентябрьдә тагын берсе ачылачак. Үзәккә барып йөрүсе булмай, бөтен врачның назначениелары дигәндә монда алыначаклар, монда дарулар алып килеп бирәчәкләр, вакцинация, төрле вакцинация, грипптан да, COVID-19дан да. Галия ханым бу авылда 40 ел фельдшер булып эшләгән. Хәзерге мөмкинлекләр безнең хыял иде ди ул. Утым белән елтыладыр ул 25 квадрат метрлыгына агач бүлмә иде. Авыруларны машина белән кешедән эзләп, грузовой машина белән, кышкыннан трактор белән Сарман үзәк больницасына итеп биттек. Халыкны төрле мәсьәләләр борчый. Бүген барсын да уртага салып сөйләштеләр. Фәрит Мөхәммәтшин алда торган максатларын да билгеләде. Соснакай районында менә бүген булдык. Сарман районында булдык. Күп кенә яңа объектлар күрдек. Яңа объектларны ачып җибәрдек. Шатландык һәм рәхмәт халыкка мотор иттереп олы бәялиләр безнең менә тырышлыкны бергәләп муниципаль район җитәкчеләре белән безнең ишегаллары матурайды, юллар салына, траклар салына һәм халыкның бердәмлеге күренеп тора. Район барлык дәүләт программаларында катнаша, яңа объектлар төзелә, юллар салына. Бүген авыл хезмәтчәннәре алдында торган төп максат матур һава торышында көнбагыш, кукуруз һәм чигендерне түкми-чәчми җыеп бетерү. Сарман районыннан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Президент программалары Татарстан районнарындагы яшәү сыйфатын яхшырта. Бүген Азнакай районына эшлекле сәфәр вакытында республиканың дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип белдерде. Монда ул социаль учреждениеләр эшчәнлеге безнең ишегалды программасы буенча төзекләндерелүче мәйданнар белән таныша. Сандугач балалар бакчасына аерым игътибар бирелде. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе буенча быел укырга керүче 18 балага мәктәп кирәк-яраклары тапшырдылар. Гомумән Азнакайда 1-нче сыйныфка 815 малай кыз барачак. Шуннан соң депутатлар район халкы белән очрашты. Аларның фикер тәкъдимнәрен тыңлады. Яхшы үзгәрешләр, Азнакай матурайып килә, яңа шартлар туа, халыкка яшәргә монда. Уңышлар телим, бергәләп, нефтчеләр белән, менә район җитәкчесе, актив районның тырышлыгы, алда күренә торган эшләрен тыңлап, шундый
шатланып кайтып китәбез. Яшьләр Татарстан буйлап сәяхәткә кузгала. Яшьләр эшләре министрлыгының мөмкинлекләр вакыты акциясе буенча алар республиканың барлык районнары һәм иң ерак 100 авылына барып җитәчәк. Бүген беренче автобус Яршалыга юл тотты. Бер ай дәвамында яшьләр белән очрашачаклар, аларны борчыган сорауларга җавап бирәчәкләр. Дәүләт ярдәме һәм грантлар белән дә таныштырачаклар. Проектның төп максаты салада яшәүчеләргә үз җирлекләрендә солтан булырга ярдәм итү. Мы рассчитываем, что даст свои результаты. Без бу чараның нәтиҗәсе зур булачагына ышанабыз. Яшьләрнең күбесе туган якларында калыр һәм анда актив эшчәнлек алып барырлар дип уйлыйбыз. Бу авыл хуҗалыгы, белем бирү, сәламәтлекне саклау өлкәләренә кагыла. Яшь белгечләр кирәк. 3нче ел рәттән без районнарда яшәүче яшьләр белән очрашабыз. Бу ел яңалыклар бар. Бу ел автобус авылларга да чыга. Мордовиядәге янгыннарны сөндерүдә катнашкан Татарстан коткаручылары туган якларына әйләнеп кайтты. Аларны республиканың гадәттән тыш хәлләр министры кул кысып каршы алды. 2 атна дәвамында безнең егетләр Мордовиядәге Растание бистәсе өчен көрәшә. 46 кеше 8 берәмлек техника ярдәме белән ут бистәгә күчми. 2 атна эчендә Татарстан коткаручылары 14 километр ара узып утның эченә диярлек керә. Янгын сүндергәндә 500 ләп автоцистернаны су белән тутыралар. Кыска вакытлы елдан соң Мордовиядән кайткан коткаручылар кабат үз эшенә тотыначак. Бөек Ватан сугышы башлануга 80 ел тулды. Сугыш каһарманнарының күбесе быел исән булсалар 100 яшькә җитәрләр иде. 18-20 яшьлек егетләр илебез азатлыгы өчен яуга киткән. Алдагы репортажыбызның герое Миңнегали Гыбайдуллин. Ул Александр Матросов батырлыгын кабатлый һәм тарихка татарның батыр улы булып кирип кала. Миңнегали Гыбайдуллин Башкортстанның Миякә районы Иршәкбаш Карамалы авылыннан. Әлеге материалны без каһарман истәлегенә багышлыйбыз. Внимание! Говорит Москва. Миякә районы Иршәкбаш Карамалы авылында туган Миңнегали Бөек Ватан сугышы башлануга хәрби училищега укырга керә. Аннан илне саклаучылар сафына баса. Батыр һәм тәвәккәл татар егетен пулеметчылар взводы командиры итеп белгелиләр. 1944 ел. Совет хәрбиләренә Украинаның Дучаны сызыгында урнашкан немецлар оборонасын үзәргә кирәк. 8 март көне командир үзенең сугышчыларын калкулыкта урнашкан фашистлар дзотын штурмлауга күтәрә. Ләкин алга барлык түгел, дошман ягыннан кургаш яңгыры коела. Яралы Гыбайдуллин бар көчен җыеп амбразурны күкрәге белән каплый. Этот подвиг воодушевил Әлеге батырлык йөзләгән кеше гомерен коткарды, солдатларны һәм офицерларны алга атларга рухландырды, куелган максатка ирешү мөмкинлеген бирде. 1944 елда әлеге батырлыгы өчен милләттәшебез Миңнегали Гыбайдуллинга Советлар Союзы герой исемен бирәләр. Ул Украинаның Дучаны авылы янындагы курганга җирләнгән. Уфада Агыйдел яр буенда аңа һәйкәл куелган. Туган авылы мәктәбендә исә каһарманның музее эшли. Быел геройның тууына 100 ел. Бәйрәмгә әзерлек вакытында төрле акциялар игълан иттек. Миңнегали Гыбайдуллинның барлык булган аның турында булган барлык экспонатларына барлап социаль шелтерләргә аның турында бик күп мәгълүматлар куйдык. Музейдан ел дәвамында төрле төбәкләрдән туристлар өзелмәй, экспонатлар саны да арта. Аша шәһәреннән, Чиләбе өлкәсеннән Миңнегали Гыбайдуллин анда безнең 1939 елда ой ярымына эшләп киткән бит инде Бакуга китер алдыннан шунда шул заводтан безгә китап чыгарганнар, шул китапны бүләк итеп җибәрделәр. Миякә районында каһарман милләттәшебезгә багышланган чаралар ел дәвамында үткәреләчәк. Башкортстаннан Гөлназ Гыниятова, Миләүшә Латыйпова, Рузиль Имамов, Яңа гасыр каналы. 30 августта Камал театры каршында 100дән артык гармунчы чыгыш ясаячагында Уйнагыз гармуннар фестивале үтәчәк. Бәйрәмгә 28 төбәктән гармунчылар килергә тиеш. Республика көнендә алар белән бергә фольклор, җыр һәм бию ансамбльләрдә чыгыш ясый. Оештыручылар әйтүенчә, катнашучыларның саны елдан-ел арта. Гармунчылар парадының башында Татарстанның атказанган артисты Фирдус Темаев барачак. Элекке вакытта битендә 2 инең берсендә гармун бар иде. Шулай бит. Хәзер дә шулай ул. Теге бөтенесе профессионал уйнамаса да, барыбер теге 2 инең берсендә уйнаучы була иде. Ул безнең авылда да шулай бүгенге көндә әле санап чыктым, яшьләр дә уйныйлар. Бар шулай, өлкән абыйлар, апалар да уйнаучылар бар. Шуңа күрә бу бик зур менә җаннан карап утырам әле видеоларны. Бу бик зур бәхет бит инде. Бүген Башкаланың Динамо үзәгендә спорт белән шөгыльләнүче гаиләләр арасында ярышлар узды. Хокук саклау органнарында эшләүчеләр, коткаручылар, таможня хезмәткәрләре катнаша. Ярышка җыелучыларны Олимпия чемпионнары да сәламләде. Толырак Динә Хисәметдинова.
Динамо стадионында спорт сөючі гаиләләр 11 команда бүген алар осталыкта, кыюлыкта һәм өлгерлектә көч сынашырга килгән. Папа будет заниматься спортом, сын обязательно будет заниматься спортом. Һәр танылган спортчының терәге гаилә. Моны бүген дөнья күләм танылган Олимпия чемпионнары да раслады. Эстафетада катнашучыларны Татарстан спортчылары Светлана Ромашина, Марта Мартьянова, Гөлнара Галкина-Сәмитова сәламли. За каждой победой. Һәр җиңү якын кешеләр, гаиләләр ярдәме белән яулана. Алар безнең өчен төп терәк. Мин үзем дә, ирем, кечкенә кызым, әти-әниләремә рәхмәтле. Якыннарым ярдәмендә генә алга барырга көч таптым. Мне просто очень приятно. Мондый чара оештырылачагын белгәч, минем дә гаиләм белән катнашасым килеп китте. Жеңіл атлетика буенча Олимпия чемпионы Гөлнара Галкина-Сәмитова исә бу ниятне бүген тормышка ашыра. Аның гаиләсе катнашучылар арасында. Галкин-Сәмитовлар тормышын спортсыз күз алдына да китерә алмый. Бик шәп чара, ерак елдан соң дәртләнеп киттек. Туп, сикергеч белән шабу һәм сикерү. Барлыгы гаиләләр 6 эстафетада катнаша. Җиңүче эш гаилә менә шундый медальләргә һәм менә шундый зур кубокка ия булачак. Монда Олимпия чемпионнары белән дә күрештек. Һәрберсе белән дә аралашабыз. Яңа дуслар, яңа спорт нәтиҗәләре бик кызыклы. Динамо үзәгендә төрле төркемнәрдә спорт белән шөгыльләнүче гаиләләр бу ярышлар белән генә шикләнергә җыенмый. Гадәттә моннан зур дәрәҗәгә ирешүче спортчылар чыга. Сегодня общество Динамо Бу республиканың мөһим бер спорт җәмгыяте, зур дәрәҗәләргә күтәрүче спорт мәктәбе. Монда ветераннарга, балаларга социаль ярдәм күрсәтелә. Дөресен генә әйткәндә, Токиодан медальләрне Динамо спортчылары гына алып кайтты. Бүгенге спорт чарасында Галкин-Сәмитовлар гаиләсенә тиңнәр булмады. Динәк Самдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыйк. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло Акмай. Акмай – все как по маслу. Начинайте получать пенсию на карту «Забота». Вернем до 1000 рублей от покупок лекарств и продуктов. Оформите карту на сайте akbars.ru или в офисах банка. Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%-тан башлап. Һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Газиз милләттәшләр, 30 август Галиәскәр Камал театры янындагы мәйданда көндезге сәгать 11-дә уйнагыз гармуннар бәйрәме. Бәйрәмнең махсус кунаклары Россия төбәкләреннән түгәрәк уен бәйгесе җиңүчеләре, Татарның иң популяр фольклор төркемнәре, халкыбыз яраткан җырчылар Айдар Галимов, Фирдүс Темаев, Казан бию ансамбле, татар дөньясында танылган гармунчылар, җырчылар, биючеләр катнашында узачак тамаша сезне көтә. Бәйрәм концерты. Катнашалар Зайнаб Фәрхетдинова, Филус Каһиров, Вилюс Манов, Марсель Вагизов, Зарина Хәсәншина, Илгиз Мөхетдинов, Алина һәм Азат Кәримовлар, Илнар Миранов, Илюса Хуҗина, Илгиз Шейхразиев, Зөлфәт Зиннуров. 30 август. Филармония. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. 30 августа в честь Дня Республики Татарстан большой концерт лауреатов и победителей фестиваля творчества работающей молодежи «Наше время Безнен Заман». 30 августа в 13:30. Площадь перед театром Камала. Данила Мастер. Памятник за 7 дней. 202 38 32. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сүзне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән, сузмагыз. Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик август азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның 3D проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260 766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазнакы Әлмәттә кояшлы көн сөендерәчәк 21 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава температура 20 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Мензелеевскида аяз көн җылылык 21 градус. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта аяз температура 19 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Буай, Чүпрәлдә кояшлы көн 21 градус җылы.
Чистая нурлы томады ширмешенде оязушан болытлы хава, яум түшімсіз 22 градус жылы. Түнлі республикабызда солқын 8-11 градус жылы. Мәркәзібіз Қозанда ояз күн күндіз 19-21 градус жылы. Жел күн батыштан орташа тезлікте вақты білен күшейі. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 758 мм тәшкеліті. Қауының шағыштырма шадымлылығы 47%. Жерінің магнит қырытыныш. Бұл аднада хава тұрышы білен сізді мен ерке таныштырдым. Келесі ұшырашларға қадар.